Бүгінгі жер дәрісімізні біз мәшһүр композиторыбыз Мансур Музафаров исеміндегі музыка мектебінде яздырабыз. Әйдәгіз, башладық. Балалар, біз бүгін яңа жыр үйренеміз. Мөнир Мазунов сөзлері біздің Мансур Музафаров ки. Энесіне ул апа. Бұл жырның жанры бишек жыры. Шуңа күрә сіз ничек уйлыйсыз? Біз аны ничек башкарырга тиеш? Йомшак. Әйдәгез, беренче куплетны өйрәнәбез. Biz хәзер күчәбез беренче куплетның кушымтасына. Татар балалар жыры тарихы Мөнир Мазунов һәм Мансур Музафаров иҗатына барып тоташа. 1939 елны балалар жырлары исемле беренче татар жырлар җыентыгы дөнья күрә. Әлеге җыентыкта урын алган «Энесенә ул апа» жыры аеруча уңышлы була. 1953 елда иң яхшы балалар жыры конкурсында премия ала ул. Шулай Мөнир Мазунов үзеннән соң килгән буынга кадерле мирас калдыра. Җырчы шагыйрь Мөнир Мазунов белән мин бик күптән таныш. Мине хәтта күреп тә калдым. Чөнки студент чагында төрле шигъри чараларга нидер бер поэтик түгәрәк өстәлләрдә ул катнаша иде. Ләкин бик тыныч кына, бик интеллигент, зыялы кеше инде ул. Һәм тыйнак кына кеше иде. Шуны беләм. Күпмер каршылыклы фикер туа Мөнир абыйның исемен әйткәч. Чөнки ул онтыла башлаган безнең шагыйребез һәм онтылуы аның менә халык арасында бик телгә алынмавы мин бик авыр кичерәм. Чөнки ул Гөлшат Зәйнәшевага кадәр җыр жанрында эшләгән иң төп татар шагыйре. Ягъни ул вакыттагы бүтән булган безнең танылган композиторлар аны сорап чират тора торган булганнар ки язарга. Аның шигырьләр, шигырь язуын көтеп. Беләсезме, ул хәтта көйдә дә менә җырда да иң беренче түгел микән, иң беренче балалар шагыйре түгел микән ул. Хәзер Мөнир Мазунов шигыре Мансур Музафаров киенә язылган «Энесенә ул апа» җырының беренче куплет кушымтасын җырлыйбыз. Хәзер күчәбез икенче куплетка. Әз генә динамика үзгәрә. Алга барабыз. Мансур Музафаров бит инде шундый бик үзенчәлекле гаиләдән, аның әтисе мулла булган, әнисе шул менә заманның бик прогрессив шундый хатын кызы булган. Ул үзенең өендә мәктәптә оештырган балаларны укыткан һәм менә шундый факт та бар име, менә әтиләре инде бик музыкага өйрәтергә теләмәгән, әнисе музыка кирәклеген менә аңлап белеп, чормада мандолины кашырып тоткан һәм менә әтисе дә булмаганда үзенең балаларын шул мандолинда уйнарга өйрәткән. Безнең дәресебез дәвам итә. Без баланы тирбәтәбез. Нимә? Әкрен генә шуңа күрә. Әли бәли.
шул кадәр ритмикасы, шул кадәр аның аһәңе балалар күңеленә ята җырларның. Әлбәттә, ул вакытта балалар җырларын да атаклы композиторлар язганнар. Хәтта алар горурланып биргәннәр, балалар өчен җыр язган ул вакытта. Әмиле, укып бир әле 3нче куплетны миңа. Йоклый бала, төш күрә, кәллә күккә искерә. Без өйдә татар ашлары пешерәбез. Шунда без татар җырларны җырлыйбыз. Бу җырны миңа әни җырлады. Хәзер без шул 3нче куплетның кушымтасын җырлыйбыз. Хәзер татар балалары татарча сөйләшми. Шуңа күрә шул телне саклау өчен җыр белән ул тизрәк сеңә. Әйдәгез, Мансур Музафаров кие Мөнир Мазунов шигыренә язылган «Әнисенә ул апа» җырын бергәләп җырлыйк.
Җиңү!